Безнең кадерле кешебез Айтуган Хайбулла улы Миннебаев 18 август көне 50 яшьлек гомер байрамын билдәләй. Ул 1971 елда Юлдыбай авылында яшәүче күп балалы Гайшә һәм Хайбулла Миннебаевтар гаиләһендә 11-нче шатлыктары булып дөньяга аваз сала. Авылда 2 ел белем алгандан һоң Муракта укый. Кулына диплом алып, Тулпар колхозында 26 ел хезмәт итә. 2012 елдан алып Күгәрсен юл төзү ремонтлау идаралыгында тырышып эшләп йөри. 2004 елда без уның менән кавышып, гаилә корып ебәрдек дип үзен дәвам итә Айтуган Хайбулла улының хәләл ефете Альбина Фәрвәз кызы. Сәскәләй бер кызга, батыр 2 улга гомер бүләк иттек. Аллага шөкер, тормыш юлынан бергә атлавыбызга ла 17 ел. Безнең кадерлебез бик акыллы, уңган, тәрбияле, кешелекле. Ул ышаныслы тормыш юлдашы, яраткан атай, спортты ла ярата, саңгыла йөрөй, ярыштарда катнаша. Һөйүклебез, юбилеең менән тәбрик итеп, һиңә һаулыктың иң ныклыһын, гомердең куаныс, шатлыктарга мөлдерәмә тулыһын теләйбез. Киләсәктә лә бергә тормыш авырлыктарына бирешмәй, һәр аткан таңга, килгән язларга, аккан һыуларга хокланып, балаларыңдың һәм якындарыңдың изгелеген күреп, бәхетләренә һөенеп, именлектә озын-озак яшәргә насип булуын теләйбез. Һинең алсаклыгың, ихласлыгың тартып тора безне үзенә. Бирешмәйсә тормыш елдәренә, кыю атла гомер үренә. Күңелең шат, йөзең көләс булһын, бер касан да һич тә боюкма. Эштәрең уң, һаулыгың нык булһын, бар теләгең ашһын тормышка. Иң изге теләктәр менән тормыш иптәшең Альбина, кызың Ләйсән, улдарың Арыслан, Тимерлан. Хөрмәтле Айтуган Хайбулла улы, без сезне юбилеегыз менән тәбрик итәбез һәм бәхетле киләсәк, алһу таңдар теләп, якындарыгыз хайлаган йыр бүләкте тапшырабыз. Туган көнегез мүбәрәк, табындарыгыз түңәрәк булһын. Күзләреңә төбәп, минем сиңа сөйләр серем бар. Хыялымда инде ничә еллар, мин тилмереп көткән насыйп яр. Табышып кавышкан мәңгелек ярымы без, Тәңребез тиң итеп яраткан парымы без. Табышып кавышкан мәңгелек ярымы без, Тәңребез тиң итеп яраткан парымы без. Күзләремне күзләреңә төбәп, назларыңда килә өрисем, иң кадерле кешең булып кына янәшәңдә килә йөрисем. Табышып кавышкан мәңгелек ярымы без, Тәңребез тиң итеп яраткан парымы без. Табышып кавышкан мәңгелек ярымы без, Тәңребез тиң итеп яраткан парымы без. Аңлап күзләр аша, сөю хисләренең олы
җылысын, саклый белер тәкъдирләргә язган уртак мәхәббәтнең җылысын. Табышып кавышкан мәңгелек ярымыбыз, Тәңребез тиң итеп яраткан.